Хәйрле көн, Татарстан. Хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 17 декабрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы көн теләп калабыз. Танылган җырлар авторы, публицист, җәмәгать эшлеклесе һәм Балтач төбәге тарихчысы Гарифҗан ага Мөхәммәтшинны күпләребез ишетеп кенә түгел, күреп тә беләдер. Бүген сезнең игътибарыгызга милләтебезнең әлеге асыл улы турында замандаш тапшыруын карарга тәкъдим итәбез. Әтисез туып, ачлы-туклы яшәргә дучар ителгән 41-нче ел балаларын халык бәхетсез дип кызганган. Аларга авыр язмыш юраган. Менә шул кечкенә карлы яңгыр явып торган көнне. Әлинең сөйләве буенча, соңга таба инде бу безгә менә искә алып, карлы яңгыр яуган, салкын булган бик. Мине кабул иткән Киндек әби бу вакытта әйткән. Менә мин туган мизгелдә, и бәхетсез бала, бу кытсыз заманда нигә тудың син бу рәхимсез каргышлы дөньяга дип. Ләкин менә алаймы булаймы? Мин бик үк бәхетсез булмадым бугай. Менә бүген 80 яшыма җитеп киләм. Соңрак Гарифҗан абый үзе турында сөйләгәндә, минем тормыш юлымны көтелмәгән моментлар, вакыйгалар билгеләде дип әйтәчәк. Һәм аның бөтен гомер юлы шундый очраклы вакыйгалардан торачак. Бер көнне сугышка чыгып киткән 9 ир-ат арасыннан бер Гарифҗанның әтисе генә исән килеш арборга әйләнеп кайта. Садык абзый үзенең сугыштан каты имгәнеп булса да исән кайтасын белгән. Моны хатынына да сөйләп күрсәткән. Әти сугышка китәр алдыннан әнигә үзенең шул көннәрдә күргән төшен сөйләгән. Әнигә ул фронтка киткәндә инде сугышка киткән вакытта шулай дип әйтә. Мин китәм, мин фронтта сугышта зак булмаячакмын, гарипләнеп кайтачакмын, ләкин исән кайтачакмын. Безнең малаебыз туачак. Малайны сакла дип кабат-кабат әйткән менә әнигә. Үлем тырнагыннан котылган Садык абзый кечкенә улына урмандагы агачларның яфрак яру тавышын тыңларга, табигатьне яратырга, аның җанын аңларга өйрәтә. Бу сыйфатлар соңрак Гарифҗан Мөхәммәтшин шәхесен формалаштыруда хәлиткеч роль уйнаячак. Әмма китапханәдәге китапларның барысында укып чыккан, урта мәктәпне бары тик 5-легә генә тәмамлаган нечкә күңелле авыл баласы язучы булырга дучар ителгән кебек булса да, башка юлдан китә. Казан дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетын тәмамлап, язмышын мәктәп белән бәйләргә ниятли. Мин укытучы һөнәренә бик яраттым инде. Ул юкка гына алынмаган. Мине шул кадәр балалар ярата иде менә. Менә Мамадыш районында мин барам, 1 ел эшлим. Әгәр дә шушы 1 ел эчендә мин укытучы булып таныла алсам, эшлим. Дәвам итәм. Әгәр дә укытучы була алмасам белсәм, эшләмим. Шуның кадәрле матур итеп эшләдек инде. 4 ел эшләдем. Аннары абыйса урып киткәннән соң әти-әнисенә булышып тору өчен күршедәге Шипия мәктәбенә күчә. Гарифҗанның тырышлыгын, төплелеген күреп алган район җитәкчелеге аны Янгул мәктәбенә директор итеп куя. Мин килгән вакытта мәктәпнең утыны юк. Утын яга торган печләр бөтен җирдә.
Нишләргә менә. 2 ел утын ташыдым инде. Әллә ничә ел укытучыларга утын бирелмәгән. Буларны биреп бетердем. Хәтта техничкаларга берәр машина утын өләштем. Кушканны гына түгел, барлык эшне дә җаны тәне белән бирелеп, яратып эшләргә гадәтләнгән Гарифҗан Мөхәммәтшинны Балтач район советы башкарма комитеты рәисенең урынбасары итәләр. Эш булай була. Менә безнең районда эшләде беренче секретарь булып Рафик Абдуллович Фәйзханов. Гурки өлкәсеннән ул искиткеч матур кеше инде менә. Киң карашлы, кешелекле, менә шаян кеше инде менә. Кешеләрне аңлый белә торган, хуплый белә торган менә, күтәрә белә торган, ярата торган кешеләрне. Марат Тотыбешнең бер сүзе бар. Җитәкче булу өчен кешенең кешеләрне яратуы кирәк. Кешеләрне яратмаган кеше җитәкче була алмый. Менә кешеләрне ярата торган кеше иде. Менә шуның инициативасы белән килеп чыкты инде. Мине Яңгылга директор итеп күчерделәр. 2 ел эшләгәннән соң яз көне ничектер колхоз председателен килеп керделәр менә. Первый секретарь ана бөтенесен карап күреп китеп, ниндидер фикер килгән инде башына, кирәк кеше шундый хуҗалык итә дә белә дигән фикер килгәндер күрәсең инде. Шуны менә монда килгәннәр, алдылар да киттеләр үзләре белән. Алып керделәр, первый секретарь абыйым юк. Менә бер 5 ел эшлим, мәктәп салдырам. Менә мин яңа мәктәп салдырам. Шулардан соң милләттән карарсыз алар, нишләтсәгез дәрәҗә. Син мәктәп салу өчен кайгырма, ул синең эштә була. Дәрәҗәгә ирешүне түгел, халык өчен әһәмиятле эшләрне ахырына җиткерүне намус бурычы иткән Гарифҗан абыйны бүгенге буын җитәкчеләре дә өлге итеп, сокланып, хөрмәтләп искә ала. Социаль мәсьәләләр буенча 25 ел эшләгән, шулай ук бик зур вакыт инде ул ничә җитәкче белән эшләгән. Анда бит инде җитәкче белән эшләргә дә кирәк, шул вакытта халыкта белән эшләргә, шул вакытта инде үзгәртеп куручылар да бит әле ул. Чырларда бит Авыр чырлар. Шул вакытта инде районда төзелеш чырлары да социаль объектлар төзү өчендәге җаваплы кеше буларак, күперләр төзелгән чырлар, безнең ул чырларда 15ләп күперләр төзелгән, безнең Шушма елгасы ашагына ул чырларда. Күперләр төзетә башлауда да бер очраклылык ярдәм итә. Дөресрәге халыкчан җырлары белән танылган шагыйрь булуы. Ул чактагы Татарстан өлкә комитеты секретаре Рәис Биләев бер җыелыш алдыннан Гарифҗан абый янына килә дә ихластан кочаклап булай ди. Их, Гарифҗан, синең белән авыл урамнарыннан гармун уйнап бер җырлап әйләнәсе иде бит. Шул җыелышта ул районнарга күперләр төзелеше өчен ире шәһәр төзү оешмаларының беркетелгән булуы, ләкин урыннарда моның белән берәүләрнең дә шөгыльләнмәвен әйтә. Алтып сөйләдем инде первый секретарь ул вакытта Сиязиев өлкән кеше инде. Илекке булган кеше. Ул кешелек җитәкче. Ну, теге менә ничек дип әйтим инде. Безнең эш җитештерү. Калган дәүләтчеләргә тиеш. Районның беренче секретареннән күпер төзетү буенча отчет сорый башлагач, әлеге дә баягы шул Гарифҗан шундый ук шигъри җанлы Биләев ярдәме белән Чаллыдагы гидромонтаж идарәсенә китә. Безнең Шипиядагы урган әйберләр фабрикасы бар иде инде. Шунда барып, ике бик матур тегенбә җыя торган картина алдым. Вот сувенир теңгәр. Киттем теңгәр. Бардым, докладывать иттеләр инде теңгәр сразу чакырып китте. Владимир Алексеевич теңгәр менә аңлата, менә шушындый хәл. Безгә күперләр төзәргә кирәк. Балтач итәгеде. Как туда добраться? Не поблизости какой район. Владимир Алексеевич, это в наше время уже расстояние какое-то значение не имеет. Но у нас там такой район, весь изрезанный реками, мелкими, там, средними и так далее, оврагами. Нужны. Ну а как вы это представляете? Как мы отсюда будем ездить? Как это все будет? Мы все сделаем. Для вас, для работы создадим все условия. Да, ты меня задачил. Ты развиваешь труба баста. Ладно, я подумаю. Оставь телефон, позвоню. Шуннан мен чыгып кеттим де,
теге приемныйда қолдырып кірген имкәржіндерін, оларын алып кірдім. Нәтім, тапшырдым, вот память. Тегілерін тут чудо, что это? Это же чудо. Ну, наверное, мы приедем. Давай руку. Қолым берді де. Шығып қайтып кетті. Ертегісін шалтырата. Подготовь начальство. Вот в пятницу мы у вас будем. Тагын бер очраклы факт районга газ кертелә башлауга да сәбәпче була. Яңа гына эшкә тотынган Гарифҗанның кулына Казаннан кайткан бер документ килеп керә. Оннан аңлашылганча, инде 2 ел элек үк районнарга газ керә башларга тиеш була. Шул кәгазьне тотып, ул берничә мәртәбә башкарма җитәкчесенә керергә тырышып карый, барып чыкмый. Шунда ул беренче секретарьга керергә мәҗбүр була. Моның өчен аңа үз җитәкчесеннән каты гына эләгә билгеле. Әмма районда газлаштыру эше Татарстанда беренчеләрдән булып башланып китә һәм тәмамлана да. 83 елның көзенә, октябрь бәйрәменә, безнең район кырыенда табигый газ факелы калынды. 77 көзеннән 83 елга кадәр газап, аның өчен Волгоградларга, Горькиларга, Мәскәүләргә, Казаннан әйтеп торасың. Менә мин авыл районынан иң беренче булып заниматься иткән кеше булыштым. Башка районнарда шөгыльләнмәгән яларда. Иң төп әйберләрнең берсе материал табу, чөнки дефицит тикшер. Ул вакытта хәзер акча булса, дефицит була, әйе. Хәзер ул вакытта материал табу, турбалар кайтарды ул төрле өлкәләрдән. Һәм уларны лаеклы рәвештә сынап тагын үтәтүдә аның хезмәте зур булган. Рәсми органнарда зак еллар эшләп тә күңеле мүкләнмәгән, тиресе калынаймаган шигъри җанлы затларының берсе ул Гарифҗан абый. Эшлекле, таләпчән. Иң беренче ул үзенә таләпчән. Таләпне үзенә куя һәм халыкка куя белә. Һәм тел остасы булгач, бурычларны матур тел белән, аңлаешлы тел белән үтемле итеп халыкка җиткерә белә. Бөтен җитәкчеләрдә андый булмый. Кайбер кешеләр әйтә, ни өчен ул шушындый дәрәҗәгә ирешеп тә иҗат белән шөгыльләнә дип. Бу мәсьәләгә мин үзем дә җавап эзләдем. Җавап эзләдем һәм таптым да шикелле. Җитәкчелек эше бер дә җайлы түгел. Халыкны тыңлату, шушы куелган бурычларны үтәү юнәлешендә бик күп каршылыкларны җиңәргә туры килә. Ул каршылыклар ул җанны тетрәтә. Аны кешегә белдереп булмый. Ә җандагы кичерешләр аңа шигырь юллары булып, кәгазьгә төшкәч, аңа ниндидер эшләргә, яшәргә стимул бирә дип исәплим мин. Менә шуңа күрә ул бер кайчанда каләмен ташламады, аның иҗаты елдан-ел стара барды, камилләшә барды. Ул Татарстаныбызның популяр җырлар авторы һәм зур шагыйрь булып танылды. Гарифҗан абый үз гомерендә бер Керим әле урманнарга дигән гениаль җырының сүзләрен генә язып та тарихта лаеклы урынын алган булыр иде. Шуннан бер вакытны кичкә табарак шалтырый телефон алам, Рөстәм Яхин ди. Син энем килә аласыңмы? Монда миңа. Шуннан бик ни гаҗәпләнү белән инде просто Рөстәм Яхин бит инде. Мин сиңа бер җыр яздым. Менә бергәләп тыңларбыз. Син дә фикереңне әйтерсең. Шуннан иртәгесен опять-таки чыгып киттем тегенең янына барып күрдем. Ул шалтыратты нигә? Хайдар Бигишевка. Шушы йортта торалар икән. Бик тиз арада Хайдар Бигишев килеп керде. Рөстәм Яхин пианинода уйнап җибәрде. Хайдар Бигишев җырлап җибәрде. Керим әле урманнарга, урманнар арасына, сагышларым адаштырыйм, кайыннар
Шул бөек композитор Рөстәм Яхин аның тагын 2 җырына көй чыгарачак. Аннары Гарифҗан Мөхәммәтшинның җырлап торган шигырьләренә Фасил Әхмәтов, Сара Садыйкова, Луиза Батыр-Болгари, Мәсгудә Шәмсетдинова, Фәрит Хатипов, Азат Хөсәйнов кебек талант ияләре 60-тан артык җыр тудырачак. Күңел халәтен, тормыш фәлсәфәсен шигъри юлларга салган Гарифҗан Мөхәммәтшин район халкына иманга юл күрсәтүчеләрнең дә берсе була. Инде менә 89-88 елларда дини күтәрелеш башланды. Мәчетләр төзергә рөхсәтләр бирелеп, үзгәртеп корулар чыккач, Гарифҗан абый шул вакытта менә безнең районыбызда шушы дини күтәрелешкә безгә бик яхшы терәк булды инде. Мәчет төзибез дибезме, ниндидер мәсьәләләр килеп чыгамы, менә бер генә мисал китерәм. Кышны зату бәйрәме бар иде. Ул менә безнең Батавайда шапан тектереп, миңа шалма ясатып, шапан шалма киертеп, менә монда Ленин һәйкәле каршындагы сәхнәгә чыгарып, Коръән укытып вагаз сөйләтте. Күкмара районында бүген бер хәзрәт булып эшли инде. Миңа әйтә, бер җыелышта әйтә инде ул. Biz diye ниндидер эш белән Балташка барырга кирәк, туры килде 90-нчы елларда ди. Бер вакыт тәннәр эсселе суыклы булып китте ди, Коръән укыйлар ди. Булыр хәл түгел дип йөгерәбез тавыш килгән якка ди. Без башка дөньяга эләктек микән әллә дип әйтеп торабыз ди. Тикшерүләр, туктатулар, ул бер вакыт миңа әйтә Җәлил ди. Безне бүген бик сүгәләр инде ди. Бер вакыт бу эшнең кирәклеген аңлап, бәлки рәхмәт әйтерләр әле. Мин гомер буе китап җыйдым. Пенсиягә чыккач рәхәтләнеп укырмын дип уйладым дигән бер әңгәмәсендә Гарифҗан абый. Ләкин ул әллә кайчаннан бирле инде китап укудан бигрәк китаплар язу белән мәшгуль. Миңа бер 15 ел элек, 10 ел элекме, кулыма Балташ мәчетләре дигән китап бирделәр. Алсам, ул Башкортстанның Балташ икән. Гарифҗан абый, мин әйтәм, менә сезгә. Менә уланы, менә ул башта Титаник хезмәт инде район энциклопедиясе шәде. Бүген әле менә Балташ мәчетләре үткәне һәм бүгенгесе диеп, авылга кашан нигез салынган, кашан мәчете төзелгән, имамы каян укыган, шундый тирән эштәлекләре мин курыкмыйча әйтә алам, бер районда андый китап юк әле. Төбенә тоз коеп, җентекләп эшләнгән тарих китапларын күргәч, урыннардагы авыл тарихы белән мавыгучылар аңа ярдәм сорап килә башлый. Беренче битләреннән Гарифҗан Садыйковичның менә аның хезмәтенең зурлыгын шуны гына күрсәтәм. Менә Кариле, Кара иле, безнең монда Кариле, Кара иледән алынган, менә бу ягында. Карагыз әле, Кариле, Кара иле. Менә шушыны исбат итәр өчен авылның исеме каян килгәнен исбат итү һәм кайсы елларда авыл барлыкка килгән 20 бит китапның менә шушы мәсьәлә карала. Гомере буе дәүләт системасында эшләп тә үзенчә фикер йөртергә, шул үзенчәлекне иҗатында, публицистикасында турыдан ярып әйтергә күнеккән Гарифҗан Мөхәммәтшин бүген дә милләт язмышы, милләт гаме, дәүләтчелек турында кайгырта. Бүген аны Балташ төбәгендә белмәгән, танымаган кеше сирәктер. Киләләр. Абитка безгә керәләр. Менә шакырып киләләр инде. Әллә хәтерлиләр диме? Хәтерлиләр. Тегесе килә, монысы килә, шакырамлар. Кил инде, менә теге вакытта да шулай булды, вакытта шулай. Яхшылык онытмыйлар инде хәзер. Онытмыйлар, Аллаһка шөкер. Кешелек. Аның шигырьләрен укыйлар, очрашуларга чакыралар, олылыйлар. Моннан да зуррак бәхетнең булуы мөмкинме? Гарифҗан абый кебек таяна торган алтын баганалары булган милләтне тиз генә аудару да мөмкин эш булмас әле иншалла. Язмышыбыз маңгайга язылып куелса да, һәр туган яңа көнне матур итеп, якты эз калдырып үткәрү үзебездән тора. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән